Муниципаль бірамліклерді музейларны ремонтлау, мәдәниет учреждениелерін соқлау, Пушкин картларын көбейту. Қазанда Татарстан мәдәниет министрлігі коллегиясінің кеңейтілген отырышы узды. Узған ел юмғақлары һәм киләчәк капланнар турында мәдәниет министрі Ирада Әйюпова хисап тутты. Тулырак Ойзеля Батырхан вәзірләгән видеоязмада. Халыкара фестивальләр һәм күргәзмәләр проектлары, дөнья күләм музыкаль премьералар һәм театрлар гастрольләре, иҗат лабораторияләре, фольклор бәйрәмнәре Татарстанның бай мәдәни тормышындагы кайбер күренекле вакыйгалар гына булар. Татарстан мәдәнияте гел үсештә, рухи кыйммәтләрне саклап, заман белән бергә атлый. Мәсәлән, чарада катнашучылар хәзерге заман җайланмаларын кулланып, 1910 елга кире кайтып, Казан урамнары буйлап сәяхәт итә алды. Мәдәниет коллегиясе утырышында катнашучылар мәдәниет хезмәткәрләре. Аларның һәр кайсы яңа елга яңа максатлар, яңа бурычлар белән аяк баскан. Biz big күп эшләдек 21 елда. Biz 112 концерт бирдек. Һәм инде яңа программалар чыгардык. Һәм инде безнең менә 22 елда сәбәбебез шул җырка ансамбльне 2022 елда 85 яшь тола. Шуңа күрә декабрьдә бик зурлап үткәрәбез. Алдыбыз операторскан балет театрында. Менә шундый максатлар белән яңа елга аягыбызны басабыз. Һәм инде күп кенә гастрольләребез бар. Пермь өлкәләрендә, һәм инде башка өлкәләрдә, Россия буйлап һәм Пушкинский карта буенча да эшлибез. Шуңа күрә Аллага шөкер, һәм инде яңа программа өстендә дә эшлибез. 2022 ел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы дип игълан ителде. Шул уңайдан мәдәни тормышыбызда зур чаралар көтелә. ЮНЕСКО илләренең 45-нче җыенын үткәрү урыны дип Казан сайланган. Идел буе Болгар дәүләтенең ислам динен кабул итүгә 1100 ел уңаеннан да әзерлек эшләре гөрләп бара. Агымдагы елның максаты заманча технологияләр ярдәмендә милли геройлар һәм бизәкләр базасын булдыру. Бу база югары уку йортлар галимнәр белән берлектә фәнни тикшеренүләргә нигезләнеп эшләнәячәк. Узган ел гамәлгә кергән Пушкин картасы үсмерләрне мәдәниятле булырга өйрәтә. Карта белән файдаланучылар арасында Татарстан ил буенча лидерлар рәтендә. Театрларга билет сатулар да уңышлы барган. Халык иң күп йөри торган театр Камал театры булса, концерт яратучылар Татар филармониясын сайлаган. Яңа елда Татарстан район авылларында эшләп килүче музейларны тәртипкә салу, капиталь ремонт эшләре планлаштырылган. Татар авылына сәяхәт проекты кысаларында мәдәни мирасны саклау һәм этнотуризмны үстерү буенча Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылында бөек татар галиме һәм мәгърифәтче Каюм Насыйри исемендәге музей-китапханә ачылды. Мирасханәне булдыру белән шушы авылда яшәүче Татарстанның атказанган төзүчесе Осыя Габайдуллина 2010 елдан ук шөгыльләнә башлаган. Әгәр дә моннан 7-8 ел элек Шырдан сүлпәләнеп, сүрелеп бара торган авыл булса, бүген анда киләчәккә омтылыш чаткысы уянды. Без хәзер Шырданның бетә торган авыллар артыннан китүен күрәбез. Чөнки Шырданга таба игътибар артты, кунаклар күп килә, аларны каршы алабыз. Без безнең кунакчылыгыбызны күрсәтәбез. Анда төзелгән яңалыкларны күрсәтәбез, аның тарихын сөйлибез. Шырданда күрсәтергә урыннар, матур урыннар, тарихи урыннар бик күп. Һәм әлбәттә инде Шырданның иң зур горурлыгы Каюм Насыйри. Ул безнең авылдашыбыз. Безне Каюм Насыйри белән бары тик еллар гына аерган. Аның авылдашлыгын без һәрвакытта сизеп, горурланып яшибез. Мәдәният министры мәдәни тормышны яктыртуда зур өлеш кертүләре өчен масса күләм мәгълүмат чараларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Узган ел күрсәткечләре буенча 14 мең мәкалә басылып чыккан, видеоязмалар телеэкран аша күрсәтелгән. Ә иң яхшы сюжет авторлары мәдәният министрлыгыннан премияләр алды. Ойзеля Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.